Aman göz aldımda köklerimde tanış yıldızlar. Aziz balaşağım kalgan uğramımda matur jırlar jırlı yaşlılar. Faydan eli tuğan yağına kimlerimde beni sağına su boyunda üste yükeler. Bizge kelgen saban duyda yürümleri salkımdan iziga yılası Şaynin körke yamnare Saban, saban, saban kuya Kukere userigen kuya Tuzun sözleri veren kuya Salkımana veriya kuya Saban, saban, saban kuya Kukere userigen kuya Tuzun sözleri veren kuya Salkımana veriya kuya Bugün kıştın aşağı yaride Miloşa Deyrem ruhlar meydanıyla Bütün cihanı vadişe Saban, saban, saban kuya Kukre buserigen kuya Tuzun sözleri veren kuya Salkımana veriya kuya Saban, saban, saban kuya Kukre buserigen kuya Tuzun sözleri veren kuya Salkımana veriya kuya Мы что-то потеряли, и дом его искали, и небо было хмурым, и дождик моросил. Под лепестком ромашки, у месяца в кармашке, где пропажа нашей никто не находил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Откуда оно берется, где прячется и смеется, и в солнечные сети ты зря его ловил. Известно всем на свете,
Татарстанда 2021 елы Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Һәркем өчен дөньядагы барлык телләр арасында иң кадерлесе, тәүге кабаты сөйләшә башлаган ана теле. Телләрнең һәр кайсы кеше язмышы өчен җавап бирә. Һәр кайсы табигый мирас булып тора һәм без аны һичшиксез сакларга тиешбез. Һәр халыкның туган теле, аның мәдәнияте, тарихи көзгесе. Шуңа да телебез сафлыгы, матурлыгы, аханлыгы өчен барыбызга да армый талмый көрәшергә, эшләргә кирәк. Туган телебездә сөйләшү күңелләрне йөкәләсен. Татар җыры, татар моңы авыр кичерешләрдән арындырып, рухи биеклекләргә күтәрсен. Иң матур, иң бай туган телебез татар теле яшәгән, яши һәм яшәячәк. Күп милләтләр республикабызда элек-электән сакланып килгән мирасыбызны югалтмый, дус, тату булып яшик. Бәйрәм белән дуслар! Туган җирем Идел буе, һәр телнең бары туган иде. Туган телем кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Без татарлар, шушы исем белән җирдә яшәү үзе зур бәхет. Яшибез без бу җирдә бар халыклар. Шулай итеп, бердәмлек белән матур күрсәткечләр белән шушы мәйданга җыелдык. Инде мин хәзер ярыш нәтиҗәләре буенча үзебезнең алдынгы механизаторларыбызны, алдынгы эшчеләребезне шушында мәйданга чакырасы килә. Инде безнең Әнәс абый Фагмиев 27 норма смена буенда безнең икенче күрсәткече. Әнәс абый рәхимет. Шулай ук безнең Петров Венер 27 норма смена күрсәткеч белән. Әнәс әфәндегә көчле алкышларыбыз. Ахмадуллин Ибрахим абый 21 норма смена. Гатауллин Данис абый 20 норма смена. Инде безнең ярыш шартлары нигезендә 20 норма сменадан артык эшләгән кешеләрне инде без тәбриклибез шушы мәйданда. Алкышларыбыз сындай, көчле алкышларыбыз. Гатауллин Данис абый бармы безнең? Аның Гөлнар апайсы бар икән, әйдә Гөлнар апай. Алкышлар булсын. Апайсымы или бер туган балаларының анасымы? Алкышлар тыңдай. Шулай ук безнең ярыш нәтиҗәләре буенча чәчкеш агрегатларында лаган урын бирә торган идек. Инде безнең бу ел Фагмиев Әнәс абыйның звеносы беренче урынга дип чыкты дип таптык. Һәм аның звеносына беренче урынлы конверт тапшырабыз. Икенче урында безнең Петров Венер абый командасы дип әйтергә кирәк. Өченче урында безнең Нурмиев Әсгат абый звеносы, ул инде безнең 20 елдан артык, 25 ел буга ялгышмасам, 3нче урын алды. Ул инде безнең кукуруз игүдә, кукуруз культурасын үстерүдә зур өлеш кертә. Алкышлар шушындай матур хезмәт күрсәткән егетләребезгә, алдыгыларыбызга. Шулай ук иптәшләр, менә безнең шушы көндә инде терлекчелек өлкәсендә дәгән көндә төндә безнең механизаторларыбыз 365 көндә инде терлекчелектә бит инде ашату һәм дә башка төрлешләрдә бик актив. Шулай ук менә без хәзер чакырабыз монда Ханнанов Альбертны, Файз Рахманов Фәнил абыйны, Ахмедҗанов Илдар абыйны һәм дә Хөснетдинов Илфат абый. Сүзләр яңгырады безнең Христиан фермер хуҗалыгы җитәкчесе исеменнән шулай бит. Хәзер менә мәйдан уртасына район күрсәткечләре буенча алдынгы урыннарга чыккан һәм инде кичә район сабантуенда да котланылган безнең авылдашыбыз бик күп еллар буе үзенең хезмәтен куйган шушы колхозыбызда матур җырчыбыз, иң актив кешебез, бер бар яктан да булган кешебез, димәк хезмәттә дә уңган кешебез
Asqat Nurmiyevni birga chaqiramiz. U bizning tugarak ipi bilan aytadilar, ipi topshiramiz. Sizning olqishlar bilan yamiz. Asqat. Asqat efendiga kuchli olqishlarimiz. Mana shu shunday Ilyos Sabantoy degan seni kepkisi. Ham shu shunday qavarib pishgan ekmek. Ekmek bo'lsa, jirda bo'lar. Bayramlarda birga bo'lsa. Bayram bilan, Sabantoylar bilan hurmatli Asqat afandiga kuchli olqishlarimiz bo'lsin. Ham endi mana tag'in bizning mitingda ko'rsatkichlar rayon bo'yicha bora ham endi belgili ish natijalari tag'inda ko'ngilliroq bo'lsin uchun, ishning natijasini ko'rish uchun bizning avulibizning o'zimizning kolxoz ishida da bitali yorishlar barashlaydi. Avul Qirbatir ismini bu yil bizning o'zimizning avuldashimiz shulay ko'p yillar o'zining xizmatini qo'yishi, keng qirlarni o'zining traktorlari bilan yenglovchi avuldashimiz Anas Fagmiyevni birga chaqiramiz. Anas Rahimov. Anas efendi Rahimovsiz. Anas efendini traktor bilan keladi bu yigirmaga yurib kelgan bo'lgan. Hamida shu shunday motor isalik ketsa ham oborib pishgan ekmekni Sabantoyimiz bo'yaga qabul etkazadi. Alqishlarimiz zo'r rahmat motor xizmatingiz uchun, xizmatingizdan kam tavib, onun natijasi